Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина. Бүгенге көннең төп темалары. Бар яктан да миңа ошый. Бүген Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнехановка 60 яшь тулды. Һава температурасы күтәрелеп, боз өрей балыкчылар кармакларын җыямы? Алкоголь һәм наркотиктан баш тартыр өчен иң элек мотивация кирәк. Тернәкләндерү үзәгендә махсус төркем ачылды. Чаллыда алдынгы үстерешле социаль игътисади территориясының резидентлары саны артырга мөмкин. Сочида узган Россия инвестицион форумында актив рәвештә моны шәһәрләрнең проблемалары турында фикер алыштылар. Форумда шәһәр мэры Наил Мәхтиев та катнашты. Мөһим хәбәр булып, Тосы резидентының статусын алу мәсьәләсен җиңеләйтү буенча карар булды. Если мы снизим порог, а сейчас я напомню, это 50 миллионов рублей инвестиций, в первый год это 5 миллионов рублей, даже рассматривается вопрос снижения до 500 тысяч рублей. То есть по факту даже каждый индивидуальный предприниматель сможет рассмотреть вопрос о получении статуса резидента. Я думаю, данная мера, она положительная скажется и на экономике города. Бүгенге көндә алда баручы социаль игътисади үсеш территориясе ярдәмендә Чаллыда 1800 эш урыны булдырылды. Актив рәвештә үз проектларын 7 резидент гамәлгә ашыра. Аларның кертемнәре 8 миллиард сумны тәшкил итә. Шәһәр мэриясендә хәбәр иткәнчә, чиратта тагын 30 гариза. Нигездә бу металл эшкәртү, азык-төлек сәнәгате һәм көнкүреш техникасы юнәлешләре. Чаллыда алдынгы үстерешле территория булдырда республика президенты Рөстәм Миңнехановның да өлеше зур. Бүген ул үзенең юбилеен бәйрәм итә. Татарстан хакимине 60 яшь тулды. Рөстәм Миңнеханов Татарстанның икенче президенты. Республикада булган алга китешләрнең нәкъ менә аның эшчәнлегенә дә бәйлиләр. Аның ярдәме белән Чаллыда да күп миллионлы проектлар гамәлгә ашырыла. Юлларны капиталь төзекләндерәләр, паркларны һәм скверларны яңарталар, балалар бакчалары, мәктәпләр төзиләр. Шәймевтасың икенче бөек кеше Шолин Миңнеханов, менимчә. Еще автомобиль ярышларында катнаша бер президент югандай. Шулай бит. Әйбәт кеше инде, тырыша. Бар яктан да миңа ошый. Шушылай яшәлегә җитә. Урамда яз тик балыкчыларга букмау шауламый, коткаручылар чаң суган. Язгы ташу аркасында без көтмәгәндә китәргә мөмкин. Чаллы елгаларының хәлен безнең хәбәрчеләребез тикшереп кайтты. Уважаемые любители подледной рыбалки, будьте осторожны на льду, выход на лед запрещен. Балык тотучыларны бернинди кисәтүләрдә туктатмый. Мәләкәс елгасында боз инде күптәннән киткән. Камышлар янында су ачык, яр буйларында ерганаклар һәм ярыклар. Бозны үлчибез 40-50 сантиметр. Бер карашка җитәрлек калынлык. Тик куркыныч шунда ки, көннәр җылытканда бозларда бушлыклар барлыкка килгән. Алар үз чиратында кеше авырлыгына чыдамаска мөмкин. Ләкин балык тотучылар моның турында ишетергә дә теләмиләр. Не провалится здесь. Если провалится, не утонешь, потому что течения нету. Проваливается кто? Или пьяный сильно, не знает. Или не знает местности, куда идти и как идти. Коткаручылар әйтүенчә, җылы һава температурасы сакланса, бер атнадан соң инде бу урында ачык су булачак. В период половодья происходит обильное таяние снега, и вода начинает подтапливать берега и близлежащие окрестности. В связи с тем, что у нас приближается половодье, в этом году была очень снежная зима, естественно, проводится подготовка к половодью, определенные мероприятия. Инспекторларның хәзерге төп бурычы кешеләрне сулыкларга якын китермәскә. Март аенда бозга чыгу аеруча куркыныч. Бу балыкчыларга гына түгел, балаларга да кагыла. Патруль вакытында кече суднолар буенча дәүләт инспекциясе балыкчыларны кисәтә, мәктәп укучылары белән сөйләшүләр үткәрә. Исегезгә төшерәбез, бозга чыгу көннән-көн куркыныч, финанс яктан чыгымлы. Хәзер исә балыкчылар кисәтү белән генә котыла. Әгәр дә боз калынлыгы 7 сантиметрга җитсә, балыкчыларны 1500 штраф көтә. Возвращение тернәкләндерү үзәгендә мотивацион төркем эшли башлады. Мотивация дәвалануга беренче адым. Бүген синтетик наркотиклар популярлашкан вакытта аны кулланучылар үзләрен авыру итеп кабул итми. Бу исә дәвалау процессын кыенлаштыра. Аңлы рәвештә тернәкләндерү үзәгенә килүнең нинди уңай яклары бар безнең сюжетта. Бүген төркемдә 8 кеше шөгыльләнә. Бирегә эләгер өчен 3 ай дәвамында тәүлек буена тернәкләндерү үзәгендә булу кирәк. Алкоголь һәм наркотиклар кулланучылар дәвалануга үзләре килгән. Берәүләр моңа дуслары һәм туганнары ярдәмендә ирешкән. Кайберәүләр авыр хәлдә калганын үзе аңлаган. Что-то произошло у меня в голове. Это, наверное, что-то, это ответ на вопрос жить охота просто. Если честно сказать, просто охота жить. Вот это вот в голове произошел какой-то щелчок. Ну, это безумие, когда сходишь с ума,
и не можешь найти себя, и не понимаешь, что в твоей жизни вообще происходит, где реальность, а где нереальность. Это очень страшно для меня было в тот момент. Но на сегодняшний день, находясь здесь, все на свои места становится, я не знаю, там, это работа психологов. Ауруны кабул итмәү дәвалауда зур киртә булып тора, кайчакта хәлне якыннар тарафыннан аңламау кыенлаштыра. Шуңа күрә мотивацион төркемдә әти-әниләр, туганнар, хәтта ауруның балалары да шөгыльләнә. У нас за время лечения проходит школа родителей, то есть приходят близкие родственники, еженедельно у нас проводятся занятия с ними. Я читаю им лекции, мы разбираем конкретные случаи, разбираем все ситуации, которые могут случиться в дальнейшем в семье. То есть учим правильно вести себя. Моңа кадәр мотивациягә юнәлтелгән дәресләр Яңа шәһәрнең беренче комплексында урнашкан наркодиспансер бинасында узган, әмма мотивацион төркемне айрым бинада оештыруның уңайлыклары күбрәк. Здесь нет встречи с острыми больными, при которых двоякое мнение, лечиться, не лечиться, да? Как игра мотивации, игра мотивов, то есть хочу, не хочу. А здесь уже идет плодотворная такая, последовательно работа с этими пациентами. Дәвалау һәм консультациялар бушлай һәм аноним рәвештә башкарыла. Дәваланырга теләүчеләр 30-нчы комплекста урнашкан возвращение үзәгенә мөрәҗәгать итә ала. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Полиция хезмәткәрләре Мәскәү өлкәсенә Татфонбанк җәмгыяте идарә рәисе урынбасары Сергей Мишановны тоткарлаган. Бу хакта Татарстанның Ичке эшләр министрлыгы матбугат хезмәте хәбәр итте. Тоткарлау операциясе 28 февральдә башкарылган. Хәзер караклы гамәлләре кылында шикләнүче Сергей Мишанов Казанга кайтартылган. Ул тикшерү органнары тарафыннан 18 февральдә федераль эзләүгә бирелгән иде. Чаллы полициясе ялган акча таратучыларны эзли. Февраль айында кыска вакыт эчендә берничә сәүдә нуктасында ялган 5 меңлекләр калдырганнар. Барлык купюраларның да серия номерлары бер үк, соңгы 2 саны гына үзгәргән. Ялган акчаларның сыйфаты яхшы дип белгечләр, аларның ялган икәнен инфракызыл детекторда да аерып булмаган. 13 февральдә ялган акча җитештерүчеләр 5 мең сумлык купюраларга җирост аша чыгу юлларында әйберләр сатып алган. Тәҗрибә күрсәтүенчә, монда җинаятьчеләр күбрәк камера куелмаган кибетләрне сайлый. Это, может быть, подземные переходы, вот, либо маленькие торговые точки в виде там, продажи шаурмы, вот, например, да, на остановке Театр кукол, вот, подобного рода. Где человек может, вот, как в данном случае, он приехал на своем транспорте, выскочил из машины, под предлогом приобретения шаурмы, цветов, передал свою поддельную купюру, получил какую-то сдачу и быстро уехал. Ялган купюраларның күбесе Төньяк Кавказда һәм Мәскәү өлкәсендә җитештерелә, әмма ялган акчаларның сыйфаты елдан-ел яхшыра бара. Шуңа күрә махсус билгеләргә зуррак игътибар бирергә кирәк. На лицевой стороне есть полоса. У 1000-рублевой купюры она находится вот здесь. Фольга? Нет, не фольга. У 500-рублевой находится вот здесь. У 5000-ной купюры находится вот здесь. Здесь, если посмотреть под углом высвечивается аббревиатура как РР. Российский рубль. Әгәр шик туса, шундук полициягә шалтыратырга кирәк. Ялган акча белән түләсәң, җитештерсәң, 15 елга кадәр иректән мәхрүм итәргә мөмкиннәр. В истории города Набережные Челны был случай, когда человек, там, по-моему, 1000-рублевая купюра была, он понял, что она фальшивая и решил просто избавиться. Ну, 1000 рублей, так по тем временам это большие деньги, пытался ей расплатиться, и, по-моему, в отношении него было возбуждено уголовное дело. Бүген полиция ялган акча таратуда шикләнүче 2 егетне эзли, берсенә якынча 20-25 яшь, икенчесенең билгеләмәләре ачыкланмаган. Әгәр фотодагы кешене танысагыз, 02 телефон номеры буенча шалтырату сорала. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Чаллыда республика милләтләренең 3нче җыенына әзерлек эшләре башланды. Ул 22 февральдә Казанда узачак. Кунаклар исемлеге төзелгән инде. Дип персоналарга Рөстәм Миңнеханов имзасы куелган чакыру кагазлары җибәргәннәр. Катнашучылар саны чикле, һәр муниципаль районга квота белгеләнгән. Мисал өчен, Чаллы делегациясе составында 43 кеше. Хәзер исемлек төзелә. Бу урынга төрле өлкәдә зур уңышларга ирешкән төрле милләт вәкилләрен карыйлар. Бүтән муниципалитетларга караганда бездә милләтләр дә күбрәк.
Шуңа күрә инде безнең халыклар дуслыгы йорты бар. Анда инде безнең үзебезнең төрле милләтләрнең оешмалары бар, ул оешмалар эшләп килә. Аллага шөкер дияргә кирәк. Бүгенге көндә әйтәсем килә, якшәмбе мәктәпләре эшләп килә. Әгәр дә инде сез караган булсагыз, аларның чыгышларын ел сайын алга китү бар дияргә кирәк, чөнки элек әгәр дә безнең ветераннарыбыз гына чыгыш ясак, хәзер инде яшьләр. Ана капиталы дәүләт программасы эшли башлаганнан бирле Чаллыда бу акчаны 35 мең гаилә алган. Бу 10 елдан артык вакыт эчендә гаиләләрдә шул кадәр икенче, өченче балалар туган дигән сүз. Бүген юбилей сертификаты тапшыру тантанасы булды. Исегезгә төшерәбез. Гаиләләргә матди ярдәм күрсәтү программасы башта 2016 елга кадәр билгеләнгән иде. Аннары ул тагын 2 елга озынайтылды. Бу вакыт эчендә бала акчасы 2 мәртәбәгә диярлек арткан. Бүген энергетик мәдәният йортында шын бәби туйы. Ата-аналарның күбесе сертификат алырга сабыйлары белән килгән. Күп кенә гаиләләрдә икенче бала туган, 3нче, 4нче баласын алып кайтучылар да бар. Хәзер ана капиталы 453 мең сум тәшкил итә. Күп кенә гаиләләр аны торак алуга тоталар. Без Сарман районында үй алырга җыенабыз. Шул материнский капиталга сертификатка. Она уже куплена квартира на погашение ипотечного кредита. Торактан тыш ана капиталын баланы укытуга яисә әни кешенең булачак пенсиясына инвалид балага сарыф итәргә була. Әмма әдияниләр ул максатларга тотарга ашыкмый. Чаллыда әле бу көнгә кадәр бер ана капиталда инвалид баланы адаптацияләүгә китмәгән. Бер хатын-кыз исә акчаны үз пенсиясына күчергән. Чаллылар әлеге матди ярдәмгә торак ала. Программа эшләгән елларда шәһәрдә 2нче, 3нче бала туу күрсәткече арткан. Баштарак бузалга сертификат алырга 50ләп гаилә килсә, хәзер алар 200-гә җитә. Программа семейного сертификата, материнского сертификата была рассчитана на 10 лет и в 2016 году была закончена. Должна была быть закончена. И то, что мы продлили ее, это большое благо. И сегодня мы имеем возможность поддержать. Конечно, дети, рождение ребенка – это огромное счастье. Ана капиталын 2018 ел ахырына кадәр алырга була. Бәлки ул вакытта 40 меңнче сертификат бирелер. Бу юлы исә юбилей сертификатына Гавриловлар гаиләсе ия булды. Рим Әхмәтова, Ксения Антонова, Ленар Султанов. Яңалыклар. Бу сезгә ишеткәч соңгы мәгълүматы без иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.